Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасының чираттагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Бүген 23 гыйнвар җомга көн. Кайбер темалар турында кыскача. Авылда калу өчен яшьләргә нинди мөмкинлекләр бар? Теләчедә югары сыйныф укучыларына һөнәри юнәлешләр турында сөйләделәр. Әти-әниләр иминлек өчен шул исемдә юл йөрү куркынычсызлыгы бәйгесе үтте. Райондашларыбыз ел хатын кызы, ел ир ата хатын кыз карашы республика бәйгесенә әзерләнә. Әлеге һәм башка яңалыклар турында алдагы минутларда тулырак сөйләрбез. Чыгарылышыбызны күңелсез хәбәрдән башлыйбыз. Украинада баручы хәрби хәрәкәтләрдә тагын бер якташыбызны югалттык. Атна башында Саба районы халкы 2025 елның 6 апрелендә махсус хәрби операциядә һәлак булган Ленар Зәкәрия улы Хужинны соңгы юлга озатты. Әти-әнисенең туганнарының, якыннарының авыр кайгысын уртаклашырга район җитәкчелеге килде. Ленар Зәкәрия улы махсус хәрби операциягә киткәнче 10 елдан артык авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя. Җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыяте җитәкчесе Адель Альберт улы Билалов аның бик тырыш үз эшенең остасы булуын билгеләп үтте. Батыр солдатның әтисе Зәкәрия Хуҗин һәм туганы Илсур Мансур улы соңгы юлга озатырга килүчеләргә олы рәхмәтләрен белдерде. Райондашыбызның якты истәлеге күңелләребездә мәңге сакланыр. Башка яңалыкларга күчәбез. Хөкүмәт тарафыннан авыл хуҗалыгын үстерүгә күп санда өстенлекле программалар кабул ителсә дә, кайбер авылларда яшьләр калмый. Мәсәлән, бүген Теләче районында югары белемле мал табибы, зоотехник, агроном һәм инженерлар җитешмәй. Булганнарының да яшьләре 40-ның 50-ның өске ягында. Мәсәләне хәл итү, авыл җирендә яшьләр өчен мөмкинлекләр турында сөйләү һәм ихтыяҗны киметү максатыннан Теләченең киләчәк яшьләр үзәгендә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен профориентация юнәлешендә очрашу үткәрелде. Муниципаль район башлыгы урынбасары Илдар Мараков җитәкчелегендә узган чарада район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ралиф Низаметдинов, Саба аграр көллияте директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов, район мәгариф бүлеге мөдире Наталья Карпова, Казан дәүләт аграр университетының урта һөнәри белем бирү факультеты деканы урынбасары Марат Садыйков, Казан кооперация институтының югары белем бирү факультеты деканы Лилия Фәррахова, Алан акционерлык җәмгыяте генераль директоры Алмаз Фасхетдинов, җаваплылыгы шикләнгән Агролак ширкәте яшь белгече Рузаль Габдуллин чыгыш ясады. Әлеге чыгышлар уку йортлары һәм хуҗалыклар турындагы видеороликлар белән чиратлаштырып алып барылды. Яшьләр өчен җавап сорау форматында үткәрелгән очрашуда югары урта махсус белем йортлары вәкилләре тарафыннан ниндидер белгечлекләр буенча белем алырга мөмкинлеге искәртелде. Агымдагы уку елының 3нче чиреге башланганга да инде 2 атна вакыт узды. Авыл хуҗалыгы юнәлешендә укырга теләк белдерүчеләр булса, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең кадрлар бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Инде башка юнәлештәге уку йортларын сайлаучыларга район мәгариф бүлегенә яки муниципаль район башкарма комитетына мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. Шунысы игътибарга лаек. Хәзер документларны уку йортының үзенә барып та тормыйча, дәүләт хезмәтләре порталыннан электрон форматта да җибәреп була. Район мәгариф бүлеге мөдире Наталья Карпова искәртеп узганча, киләсе уку елында Теләчедән 12 булачак студент Саба аграр көллиятенә укырга керергә теләк белдергән. Һәр төбәктә күренекле шәхесләрнең якты истәлеген мәңгеләштерү һәм репрессия корбаннарының исемен халыкка кайтару йөзеннән обелиск һәйкәлләр төзелә. Теләче районында да бу мәсьәләгә җитди карыйлар. Әйтик, яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Теләче районы Уртамиша авылында шундый чараларның берсе булып узды. Уртамиша авылында туган Гомәр Гыйләҗетдин улы Байшуринның 135 еллыгына багышлап эшләнгән хәтер тактасын ачу тантанасы булды. Чарага район башлыгы Айрат Фәтхуллин, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Калимуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, Теләче якташлар җәмгыяте җитәкчесе Ирек Даутов та килде. Авыл халкы читтә яшәүчеләр дә җыйналды. Үзебезнең Татсикта инде районыбыздан 3 җитәкче эшләгән безнең төрле елларда, аның берсендә менә шушы Уртамиша авылында туып үскән Гомәр Гыйләҗетдин улы Байшурин, инде Сәлах Низамов Шәткә авылыннан, Рәүф Сабиров Айдар авылыннан шулай бит. Менә республика күләмендә нинди 3 зур җитәкче эшләгән. Аннан соң инде менә безнең шушы авылның актив егете дип әйтик инде фермеры Илдар Илдус улы Сафиуллин шулай бит. Шушындый мөрәҗәгате белән килгән иде. Авыл җирлеге белән менә район хакимияте белән киңәшләшеп, инде ул Госсоветка дагын барды. Нәҗип Нәкиповчлар белән анда очрашып, Госсоветта музейларда булып, материаллар туплап шулай бит, мондагы
библиотекарлар, завклублар белән, авыл халкы белән менә нинди мотор шушындый урынга әйләнде. Әлбәттә без инде мондый шәхесләребезне искә алырга тиешбез. Әлеге истәлек тактасы авылның тынгысыз фермеры Илдар Сафиуллин һәм аның гаиләсе авыл җирлеге башлыгы Рөстәм Мөхәммәтшин инициативасы район хакимияте ярдәме белән тормышка ашырыла. Чарада катнашкан Теләче муниципаль район башлыгы әлеге изгешнең башында торучыларга һәм аларга булышлык иткән Урта Миша авылы халкына рәхмәтен җиткереп, рәхмәт хатлары тапшырды. Гомәр Гыйләҗетдин улы кечкенәдән тегү белән шөгыльләнә. Уралда шахтер була. 1927-34 елларда республиканың партия дәүләт контроль органнарында, 1934-37 елларда Татарстан АССР Үзәк башкарма комитеты председателе булып эшли. Гомәр Байшурин 1937 елның 31 августында Уң як Тройскичел милләтләр оешмасы җитәкчесе булуда гаепләнеп кулга алына. 1938 елның майында СССР Югары судының хәрби коллегиясе тарафыннан гаепләнеп хөкем ителә. Урта Мишәдә бу көнне авыл тарихын онытмаска, хәтердә тоту максатыннан Илдар Сафиуллинның тырышлыгы һәм аның үз финанслары исәбенә ерактан алып кайтып реставрация ясалып, трактор һәйкәл куелды. Коллективлаштыру чорында 1939 елда Урта Миша авылында трактор дип исемләнгән колхоз оеша. Хуҗалык, кырчылык, терлекчелек һәм бакчачылык белән шөгыльләнә. Чарага килүчеләр бу хакта да хәтерләрен яңартты. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Республикабызның барлык район мәгариф учреждениеләрендә балаларның һәм өлкәннәрнең юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында хәбәрдарлыгын арттыруга юнәлдерелгән әти-әниләр иминлек өчен конкурс үткәрелде. Бәйге мәгариф министрлыгы һәм юл йөрү хәрәкәте инспекциясе белән берлектә уздырыла. Шушы көннәрдә Саба районының 21 мәктәп командасы Саба урта мәктәбендә республика конкурсының муниципаль этабында катнашты. Катнашучылар юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең әһәмиятен аз сызыклаучы проектлар һәм видеороликлар тәкъдим иттеләр. Чараны оештыручылар ата-аналарга балалар белән бергә юл кагыйдәләре, яктылык кайтаргычларның әһәмияте һәм автомобильләрдә куркынычсызлык каешларын куллану кирәклеге турында фикер алышырга мөмкинлек биреп, гаилә элемтәләрен ныгытуга ярдәм итә дип саный. 2 көн дәвамында барган конкурста район һәм авыл мәктәпләре командалары катнашты. Команда составында 1, 2 һәм 3, 4 сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре чыгыш ясады. Беренче өлештә катнашучылар үзләре белән таныштырдылар. Юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белүләрен исбатлап чыгыш ясадылар. Икенче өлештә экраннар аша алар әзерләп килгән видео язмалар күрсәтелде. Әлеге конкурста безнең барлык мәктәпләрендә әти-әниләре командалары катнашырга теләк белдерделәр. Гомумән алганда ул безнең башлангыч класс сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре катнашында үтә. Конкурс кызыклы, турлардан тора. Биремнәр уйландыра торган, нәтиҗәне нинди дә булса нәтиҗә чыгара торган. Әти-әниләр зур әзерлек белән килгәннәр. Шунысын әйтергә кирәк, әлеге конкурс республикада беренче генә тапкыр үткәрелә. Шуңа да карамастан, һәрбер катнашучы конкурсның эчтәлегенә якын килеп тырышып әзерләнгән. Жюри әгъзалары бер генә эшне дә игътибарсыз калдырмады. Барысын да җентекләп карады. Алар нәтиҗә чыгарган арада сәхнәдә районыбызның талантлы укучылары һәм мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре тарафыннан мотор концерт номерлары тәкъдим ителде. Чара ахырында барлык катнашкан командага да грамоталар һәм бүләкләр тапшырылды. Бәйге нәтиҗәләренә килгәндә, беренче, икенче сыйныфлар арасында 3нче урында Иштуган, икенче урында Сатыш урта мәктәбе, ә беренче урынга Саба гимназиясе лаек дип табылды. Мы, родители первого класса Сабинской гимназии, приветствуем вас! Ребята, зачем мы здесь сегодня собрались? Потому что жизнь – это самое ценное. И мы хотим, чтобы мы и наши дети росли в безопасности на дорогах. Наша тема на сегодня – безопасность дорожного движения! 3-4 сыйныфлар арасында 3нче урынны Шәмәрдән үсеш лицее, 2нче урынны Оникс сәләтле балалар мәктәбе алуга ирештеләр. 1нче урынга Саба урта мәктәбе чыкты. 1нче урын алучы командалар республика этабында катнашачак. Республикабызда традицион ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы бәйгесе старт алды. Эшләрендә, тормышларында уңышларга ирешкән райондашларыбыз быел да бу чарада көчләрен сынаячак. Бүген без сезгә конкурста «Ират мәрхәмәтле йөрәк» номинациясендә катнашучы, чын мәгънәсендә мәрхәмәтле йөрәк иясе, Бойлар Сабасында яшәүче Җәмил Янгучин турында сөйләрбез.
Байлар собасында яшәүче Җәмил Янгучин махсус хәрби операция башланганнан бирле хәрби хәрәкәтләр зонасына якташ егетләребезгә гуманитар йөк илтүдә катнаша. Уллары Радик белән Рамил дә мобилизацияләнеп иң беренче көннәреннән үк хезмәткә алынган егетләр. Рамил хәрби операция зонасында мотовукчылар пехота ротасында хезмәт итә. Обустройка буенча бик читенә башта тигә шалтыртышып, шулай гуманитар коп килеп, полностью список җибәреп, администрация бик каты булыштылар алар, полностью бөтен материалын нәрсәне заказ биргән ик, шуны полностью әти безнең машина белән ал килде. Әти сораган, машина сезгә кирәкме? Әйтәм, бик кирәк. Монда машинасыз булмый бигрәк тә. Потому что без менә әти Аллага шөкер кайтты безнең шундый бик подготовленный УАЗик. Ул бездә постоянно менә бик әйбәт итеп безгә булышты. Анда, потому что машинасыз анда вообще булмый. Анда потому что сазлык, юлларда юк анда УАЗиксыз берничә тә булмый. Менә кайсы бер позицияга килмәсәк тә барыбер машина кирәк. Олы улы Радик нибары бер тапкыр ялга кайтып килергә өлгерә. 2 ел элек ул батырларча һәлак була. Җәмил абый Янгучин ил кайгысын йөрәге аша үткәреп, солдатларга үзенең ныклы ярдәмен күрсәтә. Аны бүгенге көндә хәрби хәрәкәт зонасы белән тыл арасын тоташтыручы күпер дип әйтергә мөмкин. Якташ егетләребезгә ашау-эчү, кием-салымнардан алып, төзелеш материаллары, транспорт чаралары, мобиль мунчага кадәр алып бара. Гаиләбездән 6 машина җибәрелде. Буханка, Нива, Акка, һәлак булган малайның машинасы идә тора иде, аны йөрәккә авыр, аны да әзерләп, аны да җибәрдем. Бер Урал, электромотоцикл сораганнар иде, ул да китте. Ал бардым, тапшырдым, бу безнең личный дигән, мактан өчен түгел, ярдәм кулы дип әйтимме. Теге Citroen Berlinga да бар иде, иң беренчесе серебристый, аны да калдырдым. Анда баргач, машиналар юк дигәч, калдырдым да киттем. Икенче егет белән кайтты. Шулай итеп, йөрәк авырта инде егетләр өчен. Аларга бик ярдәм кирәк. Кеше әйтә бит, булды, җитте йөрегә дип, мен әйтәм, ничек булды, анда көтәләр бит егетләр, кем барсын дип, без бармасак. Мин генә түгел бит, безнең егетләр бар анда, йөри торган ди. Мин калдырмадым инде. Беренче 23 февральдән ничек бара башладым, туктап булмый. Анда күз алдында тора аларның тормышлары. Аларга бит теге машина, генераторлар, ниләр алар бөтен расходник. Бүген бар, иртәгә юк. Киемләр тоже шулай. Сугыш кырына 50дән артык тапкыр барып кайткан. Шунда торып ярдәм дә итә. Хәрбиләр белән элемтәгә керү генә турган сайын авырлаша ди ул. Ләкин хәбәрләшү чарасын табып, алып килгән йөкне тапшырмыйча кайтмый. Без моннан телеграм белән сөйләшәбез, шул көнне примерно без булабыз дип. Шул вакытны алар чыга алмыйлар күбесе. Шул я командир, я теге егетләр чыгып булышырга кирәк, әйбер ташырга. 5-6 кеше иң күп. Огромное спасибо. Без тыла нет фронта. Вот эта поддержка, она очень ценна для всех наших бойцов, для всего фронта. Это, как сказать, беспрецедентная поддержка. Она очень ценна, очень нужна нам здесь. Потому что вместе с общей гуманитарной помощью присылают и именные посылки, которые идут прямиком из дома от матерей, отцов, сыновей, ну, точнее, дочерей там, и всех, кто поддерживает нас здесь. Огромное спасибо волонтерам всем Сабинского, Тюлечинского района, Шумардана. 2024 елда Җәмил Янгучинга язмыш тагын бер сынау әзерли. Тормыш терәге сөекле хатыны Фәридә ханым каты авырудан вафат була. Әмма ул бу кайгыны кичерергә дә үзендә көч таба. Чөнки аңа кызы Алинәне тәрбия кылырга, сәламәтлеген кайгыртырга, баласы өчен әти генә түгел, әни дә булырга кирәк. Алинә сәламәтлеге шикле булса да, әтисенә һәр эшендә ярдәм итәргә тырыша. Папа мой искренний герой, он помогает. Он возит гуманитарную помощь. Уже 52 раза он ездил на Украину. И я им очень горжусь. Спасибо, папа. Хожу в штаб-солдатку. Ну, раньше ходила, сейчас времени немного не хватает, так как очень сложный график учебы. По 8 уроков каждый день, каждую неделю. Стараюсь, учусь. Ну и иной раз захожу в солдатку ОШ. Также с классом, со школой мы устраиваем мастер-классы.
Большой мастер-класс прошел в 2025 году, в летом. Пришло большое количество детей, в том числе и мальчиков. Хотя я думала, что большинство придет, конечно же, женщин, девушек. Вот, в принципе, очень классный мастер-класс. Пишем письма, рисуем рисунки, также делаем браслеты с солдатом, браслеты-обереги. Хотелось бы рассказать стихотворение небольшое про солдат. Ты знаешь, солдат, ты не один, с тобою вся страна. Терпи, солдат, как дед терпел. Война — это война. Пусть тяжело тебе, солдат, и берцы пусть мозоли труд. Но знай, солдат, ты не забыт, на родине тебя все ждут. Тормыш мәшәкатьләре никадәр генә авыр булмасын, Җәмил әфәнде сугыш кырындагы егетләр турында бер генә минутка да исеннән чыгармый. Менә бүген дә ул иң кирәк әйберләрне хәстәрләп, чираттагы юлга әзерләнә. Булышалар, менә Казанларда булыша, Орша, Балтачлар, ниләр, балык бистәсеннән иштәләр икән, мин киткәнем менә шундан личный посылкалар алып киләләр, өйдән төяп, тутырамда алып китәм. 4 район инде безнең. Луганск, Донецк, Запорожье, Херсон. Менә хәзер госпитальгә өйдә калды әле әйберләр. Безнең Шымардан кызыбыз Гүлә бар, Гөлназ. Әтисе биреп җибәрде, тагын калган әйберләрне тагын җыеп, штабта да бик күп әзерлиләр. Кызлар мендәрләр, одеяло, теге простыньлар, ниләр бөтенсен җыелгач, шуны алып барабыз. Запчастлар да кирәк бик. Запчастларны инде халык та җыя, безнең Илнарда бар. Вот. Халык җыйган акчага запчастларны ала да, шуны сразу безнең группа бар. Группада бөтен ачык, бөтен күрсәтеп торалар. Менә фәлән акча җыелды, фәлән акчага шул әйберләр, кирәкле әйберләр җыелды дип. Генераторлар, менә безнең әйтмичә дә булмый. Айнур хәзрәт бик зур ярдәм бирә. Теге китәр алдыннан иштә дә менә соңгы вакыт 2 генераторны сатып алды. Берсен үз акчасына, берсен теге җыелган акчаданмы, менә шулай итеп нитә, анда вак-төякны әйтмим инде, анда термослар ниләр бөтен вак-төякны бирә. Җәмил Янгучин бүгенге заман герое. Мактау сүзләре ишетер өчен түгел, йөрәге кушканга шушы игелекле юлда ул. Аның кылган изгелегенә җавап итеп, хәрби часть, иҗтимагый җәмәгать, район җитәкчелекләре, медальләр, рәхмәт хатлары, мактау грамоталары белән бүләкләгән. Егетләребезгә дә инде сабырлык, белсеннәр, что халык көтә, йөрәкләрен катмасын инде егетләребезнең. Аларны бик көтәбез. И без бөтен халык берләшеп, нитеп җиңәбез. Берләшсәк, безне беркем җиңә алмый. Вот. Без урысча әйтмешле, работаем дальше. Шо. Мәрхәмәтле йөрәк һәм чын батыр. Ә чын батыр яуда сынала. Ел хатын-кызы бәйгесендә катнашучы тагын бер райондашыбыз Байлар сабасында яшәүче ветеран укытучы Мөхәммәдиева Розалия Әүхәди кызы. Ул хезмәт юлын партия сафларында башлый, районның иҗтимагый тормышында актив катнаша, мәдәният өлкәсенә өлешен кертә. Ә инде барлык гомерен балаларга белем бирүгә багышлый. Розалия ханым районыбызны хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә яклый. Розалия Әүхәди кызы Мөхәммәдиеваның үз заманының алдыңгы карашлы иҗади гаиләсендә туып үсүе алдагы тормышында хәлиткеч роль уйный. Ул әти-әниләре үрнәгендә белемгә омтылучан, сәнгатькә гашык булып үсә. Кичкенәдән үк бию сәнгатен үз итә. Гомер буе укый, өйрәнә, иҗат дөньясында кайнап яши. Хезмәт юлын партия органнарында эшләп башлый. 1983 елда исә Казан дәүләт педагогия институтын биология укытучысы белгечлеген алып тәмамлый. 1991 елда хезмәт юлы аны Саба урта мәктәбенә алып килә. Укытучы һөнәрендә үзен таба, ул аның яшәү һәм тормыш рәвешенә әйләнә. Лаеклы ялда булса да, үзе укыган, үзе белем биргән Саба гимназиясе белән тыгыз элемтәдә яши. Кичкенәдән гаиләдә инде безнең сәнгатькә гашыйк, әти-әни дә безнең абыйлар да гармоннарда уйныйлар, җырлыйлар, биюләр. Мин шуларга карап, инде үзебезнең сәнгать мәктәбе ул вакытта инде бию сәнгате мәктәбе бар Сабада, менә шуны бетереп, сәнгатькә гашыйк булдым. Гомумән мин сәнгатьне яратам, җырларында, милли биюләрендә, мөнәҗәтләрендә, шигырьләр язуны, әдәбиятны да, гомумән мин инде татар әдәбиятына да гашыйк һәм инде барлык
әдәбият төрләренә дә һәм инде сәнгать төрләренә дә гашыйк кеше. Розалия Укадиевна һәр вакыт эзләнүдә, өйрәнү укуда. 2022 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсен уңышлы тәмамласа, соңгы елларда онлайн курсларда инглиз телен үзләштерә. Розалия Укади кызы бик яшьтән үк районның мәдәният тормышында актив катнаша башлый. Ул Лейсән агитбригада коллективының беренче солисткаларыннан берсе. Данлыклы Дулкын бию коллективы оешкач та ул анда бик яратып бии. Бөтен союз үзешчән сәнгать бәйгеләрендә катнашып, җиңүләр яулыйлар. Татарстан телевидениесе аша да аларның чыгышлары күрсәтелә. Үзе шикелле иҗади, җыр-моңга гашыйк туганнары да аның өчен сөенеп, көч биреп торалар. Миңа яшәү рәвешендә, призваниедә һәм инде ул һөнәрдә мин үз эшемне бик яраттым. Мин инде 10-ны бетерүгә Казан дәүләт университетына биология факультетына кергәнем һәм инде педагогика факультетын бетердем. Балаларга 91 елдан бирле Саба урта мәктәбендә белем бирдем. Хәзердә белем бирүне мин инде алып барам. Хәзер университет третьего возраста дип өлкәннәргә 6 ел мин аны балаларга да бирдем. Гомумән мин үз эшемне яраттым һәм инде бик зур уңышларга ирештек. Менә алтын медаль инде Мәскәүдә алдык. Үзебезнең эшләрне, Сабаның чиста орманнарын, чиста һавасын тикшереп һәм инде республика конкурсында Сабаның суларын тикшереп, Каюмов Марат белән анда да инде беренче урынны алдык. Лидер Ахьярова Алина белән Казанда беренче урынны алдык. Династия Россия үзебезнең инде гаиләне Саба мәктәбендә әтиебезнең көче кергән шахтада шахтерлар акчасына төзелгән мәктәптә горурланып мин йөрдем һәм инде анда да үзебезнең гаиләне күрсәтеп 75 ел минем тормыш шушы Саба мәктәбе белән бәйле. Безнең инде 50 елдан туганнарым, апаларым, без 7 кеше бер семьядан шушы Саба урта мәктәбендә укыдык. Үзебезнең мәктәбебезне бик яратабыз. Быел 100 еллыгы булды һәм инде үзебезнең чыгарган укучыларыбыз белән дә, аларның эшләре белән дә горурланам. Район һәм республика матбугат чараларында үткәрелгән бәйгеләрдә, фәнни конференцияларда да актив катнаша. Төрле юнәлештә үтүче конференцияларга фәнни хезмәтләр әзерләү, шигырьләр, мөнәҗәтләр иҗат итү хәзерге вакытта аның күңеленә аеруча якын. Миша Дулкыннары иҗат берләшмәсенең иң актив әгъзасы да ул. Әле күптән түгел генә мөнәҗәтләр гаилә бизәге бөтен Рәсәй бәйгесендә катнашып дипломга лаек булган. Тырышлык, үҗәтлек, белемгә омтылу, сәнгатьне ярату зур җиңүләргә китерә. Ул үзен һөнәрле, укымышлы Саба җирендә тууы, шундай яшәү белән бик бәхетле саный. Мин байлар Сабасы кызы. Мин шушында тудым, үстем, гомер кичерәм. Мин әдәбиятны, сәнгатьне, мәдәниятне, кешеләрне яратам. Мин мәгариф системасында узак еллар балаларга төпле белем бирдем. Мин үземнең җәмгыятькә файдалы кеше булуым белән горурланам. Хәзер спорт яңалыклары. Узган шимбәдә Байлар Сабасындагы Алтын туп спорт залында ветеран командалар арасында Илмир Рушан улы Вәли Мөхәммәтов истәлегенә багышланган мини-футбол буенча турнир үткәрелде. Ярышларда 8 команда көч сынашты. Турнирны ачу тантанасында Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Алмаз Хәзрәт Гаянов, Илмирның бер туган сеңлесе Ландыш Тимиргалиева, шулай ук аның туганнары, дуслары, спорт ветераннары катнашты. Район оешмаларында эшләгән Илмир Вәли Мөхәммәтов 47 яшендә вафат була. Ул Старко командасында уйный һәм иң яхшы уенчының берсе була. Чыгыш ясаучылар аны фақат яхшы яктан гына олылап искә алдылар. Без Илмир белән бәләкәйдән бергә уйнап үстек инде, футболлар уйнап гел. Но Илмирга килгәндә Илмир бик әйбәт уенчы, бик яхшы нападающий, бинда нападающий, бергә икебез уйныйдык, шу бәләкәй вакыттан бергә индек. Илмирның сеңлесе Ландыш Тимиргалиева гаиләсе белән менә 3нче ел рәттән футбол турниры үткәрә. Ярышлар аның вафатыннан соң оештырыла башлый. Абыем кичкенәдән спорт белән шөгыльләнде. Иң яратып уйный торган уены футбол иде. Үзенең буш вакытында шушы уенга багышлады инде ул. Соңрак ветераннар командасы арасында менә Старко командасы оешып китте аларның. Бик матур гына уйнадылар. Абыемның вафатыннан соң аның якты истәлегенә багышлап шушындай мини-футбол буенча турнир оештыру теләге туды. Форсаттан файдаланып инде район җитәкчеләренә рәхмәтемне әйтәм.
Шушындай турнирны оештырганда ярдәм куллары сузган өчен. Аннан соң безнең даими иганәчеләребез бар инде. Даминов Руслан Гарафетдин улына бик зур рәхмәтлемен. Ваказов Илфат Мөсәвир улына, Халимова Гөлшат Нури Әхмәт кызына, алар безнең даими иганәчеләребез. Шушындай турнирны оештырганда ярдәм кулы сузганнар өчен бик зур рәхмәт. Ярышларда Собаның администрация, Соба Цинк, Старко, Теләше, Нократ аланыннан Мишта, Шәмәрдән, Икшермә, Олъяз командалары катнашты. Быел уеннар Соба Цинк һәм Икшермә командалары очрашу белән башланып китте. Әлеге уенда Икшермәлеләр җиңү яулады. Алар Старко, Теләше, Мишта командалары белән ярым финалга чыкты. Финалда Теләше һәм Соба командалары очрашты. Быел да күрше район футболчылары көчлерәк булып чыкты. Алар көндәшләрен 3-0 исәбе белән җиңүгә иреште. Иң яхшы бомбардир булып Старко командасыннан Раил Сафиуллин танылды. Ул 9 гол кертте. Иң яхшы уенчы исеме Теләшедән Рөстәм Нигъмәтҗановка бирелде. Призерларны Ландыш Тимергалиева тәбрикләде. Ул җиңү яулаган командаларга кыйммәтле бүләкләр, медальләр һәм грамоталар тапшырды. Теләше картингчыларны үзенә җыйды. Районның ДАСАФ оешмасы базасында балалар арасында Теләше муниципаль районы башлыгы кубогына картинг ярышлары булып узды. 5-нче тапкыр үткәрелүче ярышларны ачу тантанасында муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, Татарстан Республикасы ДАСАФ җәмгыяте идарәсе рәисе урынбасары Җәүдәт Ибраһимов катнашты. Бик зур рәхмәт килгән шушы командаларга, күрше районнарга. Гомумән спорт инде ул сәламәт яшәү рәвеше. Менә шушы картинг спорты белән районыбызда ДАСАФ оешмасы бик матур итеп инде үзенең эшен алып бара. Менә Нәҗип Нәким эшләгән чорларда бу безнең яңа спорт төре булып кереп китте. Әлбәттә рәхмәт. Бүген инде бөтен спорт төрләре белән шөгыльләнү өчен районыбызда мөмкинлекләр бар. Инде иң беренче үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич Минихановка, инде ДАСАФ оешмасына Сергей Петровичка зур сәламнәр, зур рәхмәтләребезне җиткерәбез шулай ук. Һәм инде безнең комиссия дорожный безопасность буенча үзебезнең инде менә Рифхат Нургалиевичка бик зур рәхмәт. Картинглар алган вакытта, шушы инвентарьлар алганда районыбызга бик күп үзенең ярдәмнәрен, өлешен кертте. Үзебезнең шулай ук министрыбыз, дорожный министрыбызның юл министры инде Фәрит Мударичка рәхмәт. Шушы площадкаларны безгә ул асфальтлап бирде. Шуңа күрә бүген яшьләребез, балаларыбыз менә монда шөгыльләнә. Көн буе дәвам иткән мавыктыргыч ярышта Соба, Арча, Кукмара, Балтач һәм Теләше районнары укучылары көч сынашты. Алар Минск 125, Стриж, Honda 270, Honda 200 класслы машиналарда ярышты. Командалар беренчелегендә беренче урынны Кукмара районы командасы яуласа, икенче урынга Балтач районы командасы лаек булды. Теләше районы егет-кызлары 3нче позициягә урнашты. Ярышта җиңүчеләрне муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Динар Гыниятуллин бүләкләде. Җиңүчеләргә районның ДАСАФ җәмгыяте хәстәрләгән акчалата призлар, мактау грамоталары, медальләр һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Соба районы бүлеге тарафыннан әзерләнгән кубоклар тапшырылды. Ярышлар барышында катнашучыларга, тренерларга һәм әти-әниләргә районның ДАСАФ җәмгыяте тарафыннан итле карабудай боткасы, кайнар чәй һәм хуш исле икмәк белән туклану мөмкинлеге тудырылды. Сез Соба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Исән сау булыгыз. Безнең белән калыгыз.